Шираттагы матур котлау хатыбыз Балакова шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Вязовый Гай авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Наҗия Исхаковна Сулейманова каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Рөстәм Абдрахманович, кызлары Гөлшат һәм Алсу, киявләре Ринат һәм Ринат, оныклары Аделина, Алмаз, Эмиль, Динияр һәм Амир котлыйлар. Безнең якыныбыз 60 ел элек Эссе җәй аеның шушы көнендә Вязовый Гай авылында дөньяга аваз салган. Гади авыл мәктәбен тәмамлап, аның олы йөрәге медицина тармагын сайлый һәм ул училищеда фельдшер һөнәрен үзләштерә. Юллама белән аны Усть-Кулат авылына җибәрәләр һәм шунда инде мин үземнең яраткан хатыным белән таныштым да. Шул көннән алып бергә гаилә буларак яши башлавыбызга 41 ел гомер узган. 42 ел ул үзенең гомерен халык сәламәтлеге сагында торырга багышлап, шәфкать туташы булып эшләде. Намуслы хезмәте өчен күп санлы почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Гомер дигәннәре безне бары 4 ел гына Усть-Кулаткада яшәтте. Шуннан яшь пар буларак без Балакова шәһәренә күчеп киттек. Анда татлы балаларыбызны үстереп, бүгенге көндә оныклар бәхетенә куанып яшибез. Иң өлкәненә инде 21, ә бәләкәй оныгыбызга бары 4 кенә яшь әле. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем. 1 минутта буш булмаган тормышыбызда әйләнеп, балаларыбызны тәрбияләп, әкренләп һаман дөнья куабыз. Тик дөньяны куып җитеп тотучылар безгә кадәр дә бездән соң да булмаячак сөеклем. Шуңа күрә бәйрәм хөрмәтенә бер мәлгә генә туктап алып, ял итеп, сирәк әйтелә торган сүзләремне җиткерим. Алтыным, ниләр булды моңа диеп, карап тормап торап. Кытлыйм сине чын йөрәктән, тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә. Мине аңламаслар бары тик сөймәгәннәр генә. 60 сиңа тула диләр. 41 ел без бергә. Шул вакытта әйтерсең дә үзгәрмәдең дә бердә. Шундый ук син матур сыман, шундый ук гүзәл үзең. Йөрәгемнең гел җылыта синең бар әйткән сүзең. Кадерләни без. Рәхмәт әни. Әти белән күпләргә үрнәк булырлык, ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен üzülеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең. Күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә тәмле ризыклы истәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянышы, терәге булып, кадер хөрмәттә, тынычлыкта озак еллар гомер кичерергә язсын сиңа. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Киң күңелле, олы йөрәкле әниебезне чын күңелдән юбилее белән котлыйбыз һәм аңа дөньяның бар бәхетен телибез. Чөнки шиксез ул аларга лаеклы. Моңсуланма әнкәебез, без янында булмасак, ялгыш әгәр шалтыратып вакытында куймасак, без оныттык сине диеп, уйлый күрмә ялгышып. Бу катлаулы дөньяда ул булмый кайчак сыешып. Тик онытма, без һәр вакыт сине истә тотабыз. Бары назлап, сөеп кенә һәр чак телгә алабыз. Хөрмәтле Наҗия Исхаковна, юбилеегыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Якыннарыгыздан музыкаль бүләк тә кабул итегез. Чәчәкләре матур булса да бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан